Biz terkibin bilemiz, bizden gramotlarına, почетный gramotlarına, rahmet katlarına җитәрлек булыр дип уйламыйбыз. Шуның өчен безнең бар уйларыбыз, фикерләребез, безнең актив кешеләребезне бирегә шәһәр бүләкләренә, наградаларына, мактауларына, өлкә мактауларына, мин хәзер фамилияны сезнең вакытыбызны алып все-таки укып чыгам тиз генә. Кемне оныттык, иң беренче булганнар, иң актив булганнарны, шулар турында безгә тоже мәгълүматлар бирегез, безгә тәкъдимнәр, игъланнар әйтегез, тәкъдимнәрегезне җиткерегез. Без аларны ул спискларга керттербез дә, менә бу арада кыска арада гына безнең тәкъдимнәребезне хөкүмәткә, өлкәгә, шәһәргә җибәргә тырышабыз. Аларны котларга. Котлау ягын без киңәштек менә туган тел шурасы җыелышында, собраниедә бирегә дигән Сабантуйда торжественно күп халык җыелган урында без аларны халыкка җиткеребез. Халык каршында ул әгъзаларыбызга биребез. Предварительный список для уточнения добрин. Я сбуганил на Петров, я сгонил на список укуп чыгамын. Надиров Азат Камилович, Нафигин Ахмед Мухамедович, Ахмеров Шамиль Амуль Нагимович, Абдулов Рашид Фатыхович, Ягудин Равиль Хайрулович, Бекташев Хабиль Хазиевич, Багудинов Шамиль Салимуддинович, Мухамедшин Азых Гатович, Булькин Андар Кашафович, Ямульдинов Мансур Садридинович, Шамсуддинова Аминя Саубановна, Нафигина Дания Хальфиевна, Дашкина Харида Кабдулзяновна, Сабирзянова Наиля Шамильевна, Абдрахимова Магдания Митхатовна, Сайфуддинова Асия Гусмановна, Бекташев Ильшат Алмасович, Махмутов Фархат Сабирзянович, Халиулов Минахмед Медихатович, Хузин Римгат Туктарович, Колючев Ильгиз Измаилович, Аглиулин Равгат Набиулович, Конюкаев Фахрудин Бадридинович, Батыршин Гумар Буланович, Хайбулов Шавкат Абы, Махмутов Альбина и Валиулин Якмил Ахмедулович и Галимов Шамиль Хайдарович. Бездә менә шундый гына пока списоклар бар. Аныткан булсак, әгәр дә бездә аннары нигә теге сез чукынган руслар дип урышмагыз, урышырга урынмас, хәзер бисәгә без аларны спискка кертәбез. Менә киләсе елга булган планнар турында силәр алдыннан әйтәсем килә. Менә качан менә бик халык ул бит уйлата инде. Шуны хәзер маллар да чыгарып, организацион кешеләр дә кертеп эшлибез халкыбызга. Безнең чараларыбыз кирәкме, үзебезне яратылар нашамыбызмы? Менә шундый уй килә. Или мы не знаем, что нужно народу. С нашему татарскому народу. Или ему уже ничего не нужно. То, что касается его татарской природы, татарского менталитета, татарской культуры и языка. Я без білмебез халқыбызға не керек. Таршабыз бұна өйден фақырден өзінше әшлі менепайт, өзінше әшлі үгәт, өзінше әшлі илес, өзінше қайнаштырат, туған тіл чаралар ұздара, автономия чаралар ұздара, достық ешмасы чаралар ұздара. Бұна бұшлай концертқа да келділер біз ертана Фахрдин ниче мәртәбә әйтте, мен кеттем ди, күбрәк халык кеттем ди, потому что анда җыелды 2000-нән әзгәнә күбрәк. Ул нигез спорт сараена сыя 3000 ярым кеше сыя. Качан Наврузларда анда ул халык җыелгалы иде, 3000 чамасы җыела иде халык. Ә монда шундый баб кинолар килеп, әллә кемнәр килеп тә халкыбыз җыелды 2000-нән әллә ни күп түгел. Значит, ниндидер проблема бар. Я башка оешмалар кирәкме, башка кешеләр кирәкме, башка приемнар, методлар кирәкме, ничектер аны кайнаштырырга. Шуның өчен менә шуларга кушып әйтәм хәзер. Без белмибез. Активыбыз, унда утыручы актив даже в том числе, активыбыз бер тиштәрәк, ә халкыбыз ничектер яндаракмы, арттаракмы, алындаракмы, башка урында в общем. Шул бәләләрне, шул проблемаларын барысын да белеп, сіз бетінде білесіз, мына декабрь айында біз туған тел шурасының җыелышында аннары шундый халыкка ошамаган исем чыгарып кидегезләрне безнең хатабыз булгандыр бәлки, каймак җыелышы дигәндә карар чыгардык, халкыбызның съездын уздырырга кирәк. Безне сразу гаепләделәр, сез хөкүмәткә каршы барасыз, хөкүмәт белән эшли белмисез, без эшли беләбез, хөкүмәт белән башка эшләргә кирәк. Анда ул съездны уздыру өчен башта монысын эшләргә, аннары тегесен эшләргә, аннары гына бәлки булыр дип әйтүчеләр булды. Без менә ул каймак җыелышыбызга җибәрдек өлкәбезгә, губернаторыбызга,
хат җибәрдек. Менә шундый карарлар чыгардык. Сез менә киңәшәбез, ничегрәк уздырырга, сез килә алырсызмы, сез була алырсызмы, сезнең нилтәгеннәр безгә булыр, нинди дип хат җибәрдек. Ул хат китте 30 январда. Без очраштырганнары 7 февральдә шул Денис Иванович Подсеватов янында. Аннан соң бит инде безгә әйттеләр, сез бит бергәләп, сезнең бергәлек ичкәндә. Берлегез тегелеп, бергәләшмәгәнсез бу өчен. Шуның өчен кайсыларыгыз сезнең татарларыгыз, кайсыларыгыз каршы ул съездга. Шуның өчен шул вакытта бит инде Николай Иванович Меркушкин халыкны бүлеп, ул съездны сезгә уздырырга рөхсәт итә алмый инде, кабул итә алмый эшләрегезне. Берләшергә тырышыгыз, берләшкәннән безгә хат җибәрсез, берләштегез, съездыгыз да булыр, губернатор да килер, барысы да булыр дип безгә әйттеләр 7 февральдә. 7 мартта без аннан без 12 февральдә ул җыелышны бит инде без димләдек туган теләм президент буларак, туган теләм президенты буларак җыелдык, анда безне себереп түктеләр. Шәһәребезнең депутаты да, Бүтән дөнья конгрессының исполком комитетының агзасы да, бюроның агзасы да безне себереп түктеләр. Опять же, сез наданнар, берсе белмисез, сезнең кирәге юк, сезнең файдасы юк, сез кирәкми. Только через наш труп диделәр практически буквально. Хат киткән алардан безнең 7 мартта Подсеваткин Денис Иванович тагын чакырды очрашуына. Шул очрашуда безгә әйттеләр бит инде. Мин сорадым, калдым, безгә съезд буенча хаттагы җавап килмәде. Аннар без сезгә әйткән идек, декабрь аенда җибәргән идек сезгә хат. Ничек булса безнең нибез шундый уебыз бар, фикеребез, мөрәҗәгатебез бар. Самара өлкәсендә Куйбышев мәйданында уздырырга день татарской культуры. Анда чакырырга ГАПИТ, Государственная самая песни и танцы Республики Татарстан. И шул көнне бәлки без моны филармонияда, я театр Фервалида уздырырга татар халкының җыелышын, съездын уздырырга. Съездга бит ничек әйттеләр безгә примерно әйттем. Хаттар пока юк, мин белән просто по разговору, по устному, как примерно ответит. Съезд буенча сезнең берлегегез юк, шуның өчен сезгә ничек съездлар уздырырга сез әле өлгермәгәннәр дип әйтәләр инде. Ә вот ди культура буенча безгә менә шундый җавап китәбез без. Сез 17-сендә уздырырга теләгән ди татарская культура 21 июньдә сезнең була сабан туегыз парк аренада. Нәрсә аларны ике чарасы раз уздырырга берсе дә җиткән сезгә дигән фикер. Аннар бит инде тагын нәрсә Куйбышев мәйданы бит инде ул асылы мәйдан, зур мәйдан, өлкәнең централь мәйданы, шуның өчен ул мәйданда без уздырабыз только государственные праздники. Одни татарская культура это не государственный праздник. Нашында фикердә безне читтеләр. Алар безнең узмады була инде.